Yoğun yıl bayramları indi orta qaldı, tışta salqın qış, dalğın qına qar yağan. Sizin yüreklərini jılıtırlıq, bizim yıldızlarımız var dostlar. İstən misiniz, xayırlı saatte. Bugün sizin bilen men Aykül Gabdulina demek, yıldızlı kün tapşırığının şığarılışı. Bugün bizde ağa digine tapşırı tügül, bugün bizde maksus şığarılış. Barşağızı da selamlı biz dostlar. Zengar ekranlar yanına barlıq ağaylarınızı, dostlarınızı, tuğanlarınızı da şağırıqız. Çünkü bugün her kimge de kızıq bulaşaq. Ол жир орихасы. Ол мүләйим хатын кыз, әни һәм нәнәй кеше. Ул бүгенге көндә иң бәхетле хатын кыз. Ул Татарстанның халык артисткасы. Бүген безнең махсус чыгарылыш. Йолдызлы көн тапшыруы. Эфирда Хәния Фәрхи. Мин туганда әнкәм, дигәне сөндер бәптәм. Oturmuşlu süyüp, uymaz bala bul. Dileklerinden tem, bavul buldu ömürüm. Yaşav üçün yırlap, uzgan ara ul. Dileklerinden tem, bavul buldu ömürüm. Yaşav üçün yırlap, uzgan ara ul. Уфа шәһәрендә сез һәм инде Уфада сезне безнең тамашачыларыбыз ашкынланып көтеп торучы тамашачылар бар, сез аны беләсез. Нинди җилләр, нинди буранлар, нинди карлар алып килде сезне яңа ел алдыннан Уфа шәһәренә? Беренчедән инде шуны әйтеп үтәсем килә. Быел бер елга да карап, бер елга да ашамаган елларымның берсе булды. Казан Уфа арасына тузанда төшмәде, менә хәзер инде карда төшмәде дип әйтәсе килә. Бик матур итеп аппак кышларга килеп кирдек сезнең белән. Буранларга урала-урала менә кичә генә төнлә килеп җиттек яраткан Уфага. Нинди хисләр? Беренчедән инде менә безнең бит Яркәй белән Актаныш районы арасында шундый матур Татарстан, хуш киләсең дип язылып куелган язма бар. Менә шул язманы, шул багананы узгач та минем иңнәремә тагын да ныграк канатлар үсә һәм мин инде бүтән үлчәүдә яшәй башлыйм, аякларым җирдән күтәрелеп китә. Бу чөнки минем изге газиз туган республикам. Менә сез шушы язудан кичкәндә, Уфа, Башкортстанга күчкәндә, сез нинди хисләр кичерәсез? Сез туган ягыма кайттым, кайттым дип киләсезме? Әллә Кунакка килдем дип киләсезме? Бер сүзсез кайттым дип кайтам үземнең Башкортстаныма, Уфага. Гәрчә беләсезме ничек? Безнең Тәтешле районы мин үскән елларны, мин 60-нчы елгы бит инде яшемне яшермен мин бик яратам. Әйтеп бетермәгез, хәния. Яратам үз яшемне. Мин еллар узган саен яшәвемә сөенеп кенә яши торган кешеләрнең берсе. Безнең Тәтешледән Уфа ягына юл юк иде гомумән. Безгә инде тимер юлы якынрак иде, Чернушка шәһәренә. Шул якка юл тота идек. Уфа ераграк иде минем өчен. Әмма мин алай булуына карамастан кукурузникка самолетына ашып утырып укырга керәсем килде, әмма язмыш башкачарак сылтап атты минем Мәскәү якларына. Ә инде менә ике бер ананың ике баласы. Уфада озагыра гастрольләрдә торсам, чөнки минем анда ике кызым, киявым, хәзер инде ике оныгым дип әйтәм, Әминәм белән Ясминәм, кодаларым, кодагыйларым, туганнарым, дусларым көтеп торалар. Анда да Казаныма кайттым дип кайтам. Шуңа күрә, гомумән, җырчы кеше өчен
Россиянын, Рәсәйнин һәр бер сәхнәсе туган сәхнә. Аллага шөкер, чөнки мин инде хәзер авылымнан чыгып китүемә 36 ел. 29 ел профессионал сәхнәдә эшли башлавым. Юл буенда шат байыннар биеп каршы алдылар. Исән башылар бер кайта шул исән мөсез байыннар. Ұшағым атым арылды, байыннарым шайқалып. Бірінші қат көрген көбік, қарап тұрам таң қалып. Ұшағым атым арылды, байыннарым шайқалып. Бірінші қат көрген көбік, қарап тұрам таң қалып. Профессионал сәхнәгә чыкканчы әле миңа шактый тормыш мәктәбен үтәргә туры килде. Мин Уфада инде консерваторияга уза алмагач Мәскәүгә бардым. Анда Мәскәү шулай ук авыл баласы бит инде. Әле телеңне шумартырга кирәк. Гәрчә мин алай теге яхшы укыдым. Рус телем дә яхшы иде. Укытучыларыма мин чиксез рәхмәтлемен. Соңға қалдым біріншіден, бетінде юғары оқу йұртларына, сәнғатныкіне бигерек те, июньнің ақырында имтиханнарын беруге керек. Мен қайда, нешік, лимитчица деген сөз бар Мәскеуде. Қазір мен ақыса бітті бұғайынды ол. Текстиль училищеге барып кірдім. Анда оқыдым. Аннары текстиль институтта оқыдым. Параллельно Ипполит Вайванова есіміндегі музыкаль училищеге кердим. Мен аның өчен бик зур рәхмәтлемен Зүлфира Фәрхетдиноваға. Менә шушы әлеге русча әйткәндә информацияны әлегә кадәр миңа калса сез бер кашан да газетләрдә дә язмадыгыз, телеэкраннар аша да тамашачыларыбыз белмәде. Текстиль училищеларда, техникумнарда укыганнарыгызны. Хәния апа, менә тагы да бер шундый сорау. Бу сорауны бәлки сезгә еш бирәләрдер. Сез бүгенге көндә тулайым шәхес. Сездән и бик күп хатын-кызлар үрнәк алалар. Сезгә карап сыкланалар. Чынлап та сез инде үзегезнең иҗатыгызның хатын-кыз буларак бөек ноктасында торасыз әлеге көндә. Ул яшерен батыр түгел, ул шулай хан япа. Рәхмәт бик зур. Артка әйләнеп караганыгыз бармы? Артка әйләнеп карыйсызмы? Менә әлеге әйтегез, бик күп тозлар да ашырга туры килде, бик күп юллар узарга туры килде дисез. Артка еш әйләнеп карыйсызмы? Һәм гомумән сез артка карый торган кешеме? Мин артка карый торган кеше, үз тарихыңны бик нык белергә тиеш адам баласы, үзенең тамырларын, үзенең ата-бабаларын беренчедән. Әмма мин артка борылып карыйм барытык яхшылыкларымны искә алыр өчен. Тормыш әйе, бик күп сынаулар бирде, һәм менә шушы Ходай Тәгалә бит яраткан баласына сынаулар күп бирермен дигән. Шушы сынауны дөрес итеп кабул итә белергә кирәк. Шушы сынаудан тезләнгән чакларым да булды минем. Торып басып, башыңны гырур күтәреп, тагын бер баскычка югарырак атлап киткәндә адам баласы менә шул дөрес яшәү дип аталадыр. Мин арттагы авыр хәсрәтләремне һәм ялгышлар да булмады түгел, абынулар да булмады түгел. Мин алардан дәрес алырга гына тырышам. Әлбәттә, теге югалту, фаҗигале авыр югалтуларны онытып бетереп булмый, артка оныттым да үтеп кенә китем дип булмый. Алар инде якын минем кадерле кешеләремне, кан туганнарымны югалту, алар онытылмый. Әмма алар өчен дә мин яшәрмен туганнарым дип, аларның каберләре янында әйтелгән ант сүзләре минем бер кашын да онытылмый. Болмай шул онытып язуларыны, язганысың сагынып аларыны. Ташкыннар шикелле идең синдә, бул ким мине язмышлар язганны. Үзүнчө мәхәббәт ярату, йөрәк ми яраны ярату. Тоттым син кисең мин калдым, артык бер сүз белән аңлату. Үзүнчө мәхәббәт ярату, йөрәк ми яраны яңарту. Яр таптым син киттең мин калдым, артык бер сүз белән аңлату. Минем шушы тапшыруны алып барганымны беләләр һәм
келесі тапшыруда Хания Фәрхи боласын білгеш, көп кенә хатын-кызлар шундый сұрау бирә яқыштылар. Хатын-кыз бәхете турында. Ә менә гади кенә хатын-кыз бәхете турында түгел. Мәсәлән, яратмаган тормыш иптәшең белән, яки башкача әйткәндә, сиңа туры килмәгән тормыш иптәше белән хатын-кызларга, күпчелек менә бүгенге көндә хатын-кызларга ничек күлесез, яшәргә кирәкме, түзеп? Бик авыр сорау, төрле яктан карарга кирәк бу сорауга, әгәр дә уртак балаң булса. Шушы син яратмаган кешең бөтен дөньясын сиңа багышлап, синең өчен җанын бүлеп бирергә әзер булса, уйланырга урын бар. Ә инде ярату, мәсәлән, теге шашып яратам дип бөтен дөньяларын онытып, яшәгән кешене мин аңлап бетерә алмыйм. Ул бит инде ярату да мәгънәле булырга тиеш. Мәгънәле булырга тиеш. Ул теге бер-береңнән башка яши алмыйм дип инде теге дөрес булмаган авыру халатындагы ярату ул теге галимнар санап чыгарганнар бит инде мин бик дөресен генә әйтеп бетерә алмаска мөмкин. Әллә 19 айга бара дим ул. Шуннан соң инде теге хөрмәте калырга тиеш. Әлбәттә. Менә шул ярату янында улы хөрмәтең булса, ул гомер буе затып бара. Мин инде менә әле кичә генә кенә ничектер шулай сөйләшеп утырдык та, әзерәк гомерләр уза бит инде. Минем ирем Габделхаҗи дияшкән менән улы. Без көне төне бергәбез. Әйе. Әллә нигә шушындый сорау килеп туды да, әйе мин әйтәм Габделхай, кайсыбыз алдан кайсыбызны затарга туры килсә дә, нык авыр булачак бит. Әйе, әйе дип ул аның да менә үзеннең дә күзеннән яр. Шушы әйткәндә дә, искә килеп төшкәндә дә күзеннән яр тулды. Менә шушындый мин әйтмим теге юләр ярату дип. Мен бу минем хөрмәт аша ярату ирем менә гаиләм. Йылмайган иреннәр күпсене. Йылама күзләрдә яшнәсе. Мөхәббәт яшәргә төш бирә. Барлар аңлаша яшәсе. Татар халкы мәкәлләргә, әйтемнәргә бай халык. Һәм бездә шундый әйтем бар. Уңга чык, уңганчы чык диләр. Шулай бит. Менә шушы әйтемгә сез ничек карыйсыз? Уңга ук кирәк түгел, әмма үзеңне хатын-кыз да, ир ат та кимсетеп, рәнҗетеп, кимсетелеп яшәргә тиеш түгел. Менә әз генә хәзер үз фикермә үзем каршы килгән шикелле мин. Бала хакы дип үзеңне таптатып, үзеңә теге аяк сөрттереп яшәргә кирәк түгел. Чөнки хатын-кыз үзенең бәясен, үзенең урынын, үзенең матурлыгын, үзенең акыллылыгын белеп яшәргә тиеш. Үзең дәрәҗәле булып, акыллы булсаң, әлбәттә сине дә бик теге кыйсытып торырга әзер булмыйлар. Ирләр ни өчен читкә китәләр? Хатын-кыз теге төсеңә беткән халатлар киеп, тапишкиләр өстерәп, өйдә инде яшә торалмаган килеш, менә мин өендә чисталык тотарга тырыша ул, үзен-үзе карарга. Ул бит инде күптән әйтелгән сүзләр, әмма бу бигрәк дөрес әйбер. Әз генә иркә була белергә кирәк. Әз генә хәтта син шушы әйберне үзең эшләсәң дә, син әйбәтрәк эшлисең, син яхшы, ялагай булырга кирәк яратма. Шулай бит инде аның дөресе шулан. Менә мин беләм, мин көчсезрәк булып белә инде ул аны Габдулхай үзе дә, әмма аңа рәхәт мине кулында күтәреп алып китәргә, шунда ук иңен куярга, үзен чын ир ат итеп хис итәргә. Хатын-кызлар янында ир атлар бүгенге көнне бик катлаулы ирмен дигән ир дип синең янында басып тора. Чөнки без үзгәрдек. Без хатын-кызлар шундыйлар хәзер. Ай-ай-ай. Күп булдырабыз, күп беләбез, күп күрәбез. Шулай шул. Ханяпа, менә сез Габделхай, Габделхай дип сөйләсез. Сез Габделхай абыйга, Габделхай абыйга күбрәк ышанасыз бүгенге көндә. Үзегезгә күбрәк ышанасыз, мин шундый сорау бирим. Икебезгә дә. Икебезгә дә ышанам. Дөнья булгач төрле чаклар була. Бик нык үпкәләгән
bir mizgelim buldu benim uzgunlarımda. Abdülhaga aya. Menin de ana nechiktir tüge kumup koydum deyip aytarga kerek. Köngülümnin en tüp jerine zamanında men ana ranjip upkalap bir özüm andı aybirni göz aldımda da ketirge mümkin tügel. Tutsayga çıktım da gittim. Әлі мен білмедім. Бұл кезбек зұр болған. Зұр болды. Әлі мен білмедім ол вақытта кері аның яғына қайтам мұй ұқ мұй? Мен шолай денгізлерді тұзы суында көзешілерім білен жұдым да. Әлбәтті мен артық хислі болып, мен тезгені артық ұп кәлі тұрған күші түгіл, мен әмінде енді юрекабек қаты ұқ қадалды. Әмәлі кен сіз түзгенсіз, ғаманы ғафу еткенсіз? Қам, мен бүйк дұрыс үшіледім деп өлем. Демек, ғафу еттерге керек? Керек. Шул қатлы, тегі әр ананың өз баласы, өз ұнықлары бетінде қабатланмас. Анықығына ин-ин, шоңа көрі, менімді ин-ин-ім алсуым бар, ғабылға білейкі біздің ұртақ болабыз. Қам, шушынды зұр керек мәген ялғышына яры ясамадым әлдемейді. Қабат-қабат. İki biz bulganda, iki biz gene bulganda, kişiler arasında bulan şu hatlar, rahat, bahatlı mizgillerde şu şu yalgış yasama ama özüme özüm kabat kabat rahmet ettim. Çünkü yoktan gana gayleler tarqalıp, gömürge düzelmeslik, yalgışlık işlenile hem bunda kızganç faqası bir gayetiz balalar ağır halde kalır. Nige yokka şiklenmesin, nige yokka sığmaysın. Yatlarga yar bulur son deyip, nik bayrılı yuraysın. Sine kül, itik sine kül, kürmisir meni uzun. Lazablanma, lazablanma, ılıklı yenetsin. Sine kül, itik sine kül, kürmisir meni uzun. Lazablanma, lazablanma, жырлар, язмышлы жырлар деп айтуға керек, чөнки репертуарында һәр вакыт елга бер генә җыр булса да халық телендә төшелмичә тыңлаган саен тыңлыйса килгән тамашачының шушы җыры белән сине тагын күтәреп алып, икенче сәхнәгә бигерәккә куюы, ул бик мөһим әйбер. Мин Аллага шөкер, тамашачыма бик рәхмәтлемен. Алар мине шушы сәхнәдән, чөнки эстрада шундый кырыс урын ул. 26-нчы елга озаклам 26 ел тула татар башкорт эстрадасында эшләүме. Мәрхәмәтсез урын. Хатын кыз өчен бигрәк тә, чөнки ир атка җиңелрәк. Хәни апа, мәрхәмәтсез урын дисез, әмма ләкин 26 ел буена сез эстрадада, сез сәхнәдә ташлап китмәгәнсез бит. Юк, мин алай мәрхәмәтсез булгач, әни эшләп. Мин ул шулык вакытта оҗмах урында дип әйтәсем килә бит. Аның икесе бергә теге яратып яшәүе авыр да рәхәт тә дип җырлыйбыз бит әле. Яраткансың икән, барысына түзәргә кирәк, тамашачыңа ярарга кирәк. Әмма барыбер сәхнә әз генә бигрәк, шунда син әз генә тамашачыга һәр вакыт үзеңнең әйтә торган фикерең булырга тиеш, тамашачы тыңлап, әйе бит, шулай бит әле ул, бу мизгелдә мин белмәгәнмен бит аны дип җырың аша, сүзең аша җиткерергә кирәк. Ә иң күңелле рәхәт чаклар ул һәр вакытта мөгаен менә мин сәхнә кырыенда басып торам, гөл дулкынланып. Белмисең, һәр вакыт экстрим. Сәхнәдә сине нәрсә көтә? Нинди тамашачы, нинди алкышлар, яисә абынуларың, яисә укчан эләгеп шалкан барып төштем мин үземнең юбилей көнемдә 50 яшьтә залда бөтен Россиядан килгән зур-зур тамашачыларыбыз. Тамашасын һәр берсе зур, әмма булар минем өчен кадерле бөтен Россиядан килгән. Мәскәүдән, Самарадан алып, Уфадан алып. Менә шунда башта бер үк җәмәләкте, аннан икенчесе күз тигән. Шалкан барып төштем күз тиде. Мөгаен. Күз тигән. Хәтеремдә Баумын урамында йолдыз ачылган мизгелдә җырлавым. Чөнки мин бик сөйенәм вакытында кешене үзе исән чагында күреп хөрмәтле. Менә 6 йолдыз, 6 йолдызның икесе, берсе Салаватның, берсе минеке. Калганнары инде олы буын җырчылары. Бу безнең өчен бик зур дәрәҗә дип саныйм, чөнки бу минем өчен генә түгел, балаларыма, аныкларыма. Мин бик сөйенәм. Менә бу ел хәзер 14-нче Алтын Барысқа барабыз. Минем өйімдә матур гына кичкенә музейым бар. Алар шушы алтын. Ничә бүгенге көндә ничә алтын барсыгыз бар? Мин бердән бер хатын-кызлар арасыннан дип горурланып мактандым дусларым. 14-нче 13 алтын бар. Менә 21-нче декабрда моннан шу Уфадан соң туп-туры китәбез. 14-нче
14-нче алтын барсны алырга Ханиапа татар жагына бар. Алла буйса. Мен бу менике генә түгел, мен һәр вакыт янымда бәйрәм ансамблем булды. Менә 26-нче декабрьдә былтыр бик авыр сынау булды минем 4 сәгать Başıma operasiya saldılar, ol turda tamoşaçı işitti, bildi, türlü türlü sözler eğlenip yerdi, şuna göre öz telimden işitsinler deyip etem. Ansamblim toralmadı, çünkü min amnezya buldu, iki otna min hatırlamadım birey birdi. Ol her bir kişi için, jörsü için günü tügül, hatırlama ağıray bir, demek min etem. Jörlerimden tekstlerini hatırlayalmayım, sahneye aşağı almam diyen idim, ama bir diz oyağa bastım, cekitlerim kütüp durdu, hem tamoşaçılarım, zal dolu tamoşaçılarım kütüp durdu. Siz ne, Beyrem ansamblim günü tügül, siz ne... Шул кадәр өмет белән сезнең яраткан тамашачыларыгыз көтеп торды Ханиапа. Уфада көттеләр, чөнки мин ул чорны хәтерлим. Сезнең Уфа концертларын хәтта кичектереп торырга туры килде ул вакытларда. Һәм сез яңадан килеп, тамашачы белән очраштыгыз һәм концерт куйдыгыз. Шулай бит Уфада. Әйе, чөнки билетлар сатылган иде Уфада. Сатылып беткән иде. Сатылып беткән иде. Менә тамашачының тугрылыклыгы, аңлаулыгы һәм көтеп торуы билетларны кире бирмәделәр бит. Залларым тулы, шулык билетлар белән, әйе, әйе. Бу инде көч бирәбек нык җырчыга. Җырчы дип шундый профессия алганмын икән мин, сәхнәгә чыгып басканмын икән. Залыңда тамашачы булмагач, бу профессияның бер кемгә дә кирәге юк. Ә ул мин үземне, мин һаман әйтәм инде, бәхетле язмышлы ясамын мин Аллаһка. Арам әле күз гөлләргә, санама елларымны. Mere tüzgülerge sonlanma yıllarımı Gülüp aklık arasına barlama yıllarını Gülüp aklık arasına barlama yıllarını Nişe yaşka kadar sahnede bulurumun bir polisiz? Min olay tege Xuday Tağalanı küldürəsin kilsə, aldan özünün planlarını siləb qoydular bit əli. Şuna görə min kupma qüngülümde yalqınlı rəhət jırlovunun hisin tuyam, şu vaqıtqa qədər jırlarmın Allah birsə. Amma bugün zalda tamaşaçı əzib, ərnib jılarlıq dərəcədə alay gastrollərdə özümünü də cəfalab, tamaşaçımını da cəfalı isim kilmi, vaqıtına kitə bilərgə gərək. Şunun üçün aldan təki ayaq kemini kinib qoyana gərəklər bit. Min indi əkirin gənə Allaha şükür əzirlədim özümünün tılını. Bugün ol mənə şuşu mizgil, anları artanla barılıb qalar. Əyi balaları buz da bar, anıqları buz da bar. Dik, alar qorurlar al, dip, alar qağına da. Aşanlığa, yox, qartlıqlı uylarga kerek. Ümütlənirga kerek, dörlü xayn olurga. Tamuşaşılar uyla bıtıra. Xaniye Fərxinin nindi tılı bar ikən dilər. İşitkənləri bardır, işitkəni biz de bar. Sizinin müzikizinin şəxsi biznesiniz de bar, dip etdilər. Bu, ol, bir zor avuz tutarıp, nağitip, Әйтілген сөзлер болыр еді, әмі мен бүгіннен жырымнан тұқтасам, өзім шақси башылай шақмын олашамды. Мен ақын өліме бік яқын болған ол өзәлік өзәге етіп, ол ұшылайғына болырға тейшті өгіл, анда мені қатын қызлар психологик өзәкте болыр деп өлім менені. Қатын қызға матур болып қалыр үшін, ғымен сәхіне кішісі, біз сәхіне кішілері матур болыр үшін, Нәрсе керек? Мәсәлән, гомумән минем өчен 9 сәгать йокы керек. Сезнең өчен нәрсә керек? Йокы да керек, дөрес ашау да керек. Әмма алар барысы да булырга мөмкин. Эшеңдә, күңелеңдә гармония керек, иң мөһиме. Менә син үз-үзеңнән канагат булсаң, менә мин бүген дөрес эшләдем. Миңа бүген беркем дә рәнҗеме, миңа рәхмәт әйтә балаларым. Әмма әлбәттә ул бит шул гармония үзеңә үзең кыйммәтле кремнар сатып алдың ни матур күлмәк янда кидең ни ул бит шунда керә шунда төшәләр алар барысы да Димәк, кадерле дусларыбыз, хөрмәтле хатын-кызларыбыз, Хәния Фәрхидән бик гади генә рецепт, ул күңел күтәренкелеге һәм гармония һәм күңел тынычлыгы. Сезгә дә, һәрберегезгә дә күңел тынычлыгы телибез. Дигәне яннар без. Дигәне яннар без.
рахмат тилегиз бугун бизге. Турмуш түшлүклөрүн узуганда да аман калыгыз дийип бирге. Биз ошоло кирет, кут кирет ми, бахыт тилегиз бугун бизге. Турмуш түшлүклөрүн узуганда да аман калыгыз дийип бирге. Сиздиң репертуардагы иң яратып башкарган жыр. Бүгүн өзүмө каратам. Жыр шаһар вакыт өзүнө каратып гана турган тийиш. Хам сиз өзүңүзгө каратып турасыз. Тырышам. Сизни тааныткан жыр. Сагынам сени Петраш, өзүм ижат эткен күйүндө сөзүндө. Сиздиң иң яраткан түсүңүз. Яшыл. Сиздиң иң яраткан чечегиңиз. Хризантема. Аңа кадар умурзая иде. Умурзаянын гомери биттис, мындайны билиз опрос деп айттык, гомери кыска, а мына хризантема бик узак тура. Ити чечекне мен бик яратам. Демек, сиз узун гомерлилерди яратасыз? Албетте. Хани апа, койта жол итерге, деңиз буйундамы, пляжда ятыргамы, ауылга кайтаргамы, дачага барыргамы? Шулай ук вакыты менен мен түрлүүлүктү яратам. Деңизне да яратам, ауылда жолоно аяк жүрүргө яратам, желек жерге яратам. Ауыл күлләрендә кыйнарга яратам. Фильмнар караганда Русия режиссерларының фильмымы, чит илнекләрме? Айырма юк, мәгънәле булсын, әмма кочагында хәзер битендә Воронинлар бара бит әле. Гаилә агзасы кебек кабызып куям да аларның җин юк бар җинсезгә кыланмышларына. Үземнең авыр фикерләремне таратам. Хәни апа, Казанмы, Уфамы? Икесе дә. Бер сүзсез. Менә шулай, Казан белән Уфа арасына сукмак салган. Җил яңгырлар тидермәгән, тузаннарын таратып торган. Һәм инде әлбәттә безнең тамашачыларыбызның иң яраткан җырчысы бүген бездә кунакта. Дуслар, ышанмасыз бүген бездә Хәния Фәрхи. Үз кайларын сезенең белән. Уздык юлның озыны. Төрле шаға булды инде біздің тұрмыш юлымыз. Сіз осыларым білен бірге-бірге болғаны да тұманларда юғалмабыз, адашмабыз буранда. Сіз осыларым білен бірге-бірге болғаны да тұманларда юғалмабыз, адашмабыз буранда. Махсус тамашачыларыбыз үчүн, иң кадерле кунакларыбыз үчүн яңа жыл бәлеше концертына Казаннан якташыбыз мың алихасы, мың чишмесе, гүзәлләрдән гүзәл, сыкландыргыч ханым, Татарстанның халык артисткасы, популяр Хәния Фәрхи кунакта! Хәния Фәрхи! Хәния Фәрхи, дуслар, алкышлыйбыз! Тоңгысыз якташлар! Ла-ла-ла! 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 Бер әйләнә иннәреме камат итеп алдым искән илләрне. Кулашыңны җәеп сиңа кайтып килен туган йорт. Болынында торып калды чәчәк булып үскән чор. Кайтып килем күрер өчен күбәләкле гөлләрне. Эзләп кайтам синдә үткән уй хәтерәтсез көннәрне. Кулашыңны җәеп сиңа
başımda kıyaş balkı şatlıklardan can tulu duğan yerge kaytıp gülem kaytır yulam koş yulu Жолбыз да өзенең азагына барып иреште дигән сүз. Һәм мин һәр берегезне дә яңа ел белән фырсаттан файдаланып тәбрик итәм. Бәхетле булыгыз, дуслар. Йолдызлы көн тапшыруы сезне һәр вакыт яктыртып һәм балкытып торсын. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.